Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген безнең матур, можно сказать, җәйге, кояшлы көн булды. Бүген бәрәңге алдык. Хәзер без сорыйбыз кешеләрдән, счастливыйлармы сез, юкмы? По-моему, понятно. Кайдан бүген карарыз. Сез счастливыймы, бәрәңге алганнан соң? Ой, я так счастлива, сүзләр юк. Бәрәңгеләр алынган, эш беткән, лафа. Вай, тукта. Хәзер главный кешедән сорыйбыз. Счастливыймы ул, юкмы? Бәхетлеме? Камера говори. Ризык булсын, ошарга язсын. Әйе. Бәтәш мине карточка Главный. Песидан да сорыйбыз хәзер. Счастливыймы син? Эй, мой огурец.